Саумагыз, кадерле балалар. Без бүген башкорт әдәбияты дәресен башлайбыз. Теманы махсус рәвештә Бөек Ватан һугышы осырында Башкортстан язучыларының иҗады тиеп алды. Тап ошо темага мин һезнең менән әңгәмә корырга теләйм. Бөек Ватан һугышы безнең халкыбыз, безнең илебез өчен зур һынау булды. Әгәр дә без 20нче буат тарихын асып карасак, тап ошо осыр барлык милләттәр, барлык халыклар өчендә улы һынау булган. Ләкин бу һынауда без беләбез, әллә күпме еңүчеләр, әллә күпме кешенең характер ныклыгы танылганда инде. Әгәр дә без бүгенге көндә атай-олатайларыбызның батырлыгы турында белергә теләсәк, тап моны ошо осырда иҗат ителгән яки шул һугышта катнашкан язучыларның әсәрләрен карасак, бигрәк тә инде тарихтың битләре ысынлап та асыла бара. Быел без бөек еңүнең 75 еллыгын каршылайбыз. Тап 75 ел элек безнең илебез фашизмды еңеп, тотыш Европага еңү яулаган. Ә бу һугышта балалар һез беләһегез, безнең ата-олатайлар, бабайлар һәм бик күпләп язучылар катнашкан. Бүгенге көндә 75 язучының исеме тап Бөек Ватан һугышы осырында катнашкан исемлектә теркәлгән. Уларның арасында 20-һе һугыш яланында ятып калган. 55-е безнең илебезгә кабаттан еңү менән кайткандар. Бигрәк тә мин ошо язучылар арасында 2 шәхескә тукталып киткем килә. Али Карнай тап һугышка тиклем үзенең повесттары, публицистик язмалары, нефтьчеләр турында язган байтак әсәрләре белән киң билдәлелек яулай. Уның "Без кайтырбыз" дигән балаларга арналган повестьла шулай ук яратып кабул ителә. Али Карнай 112-нче Башкорт атлылар дивизиясында хезмәт итә. Тап ошо дивизияла башкорт телендә гәзит чыгаруга күп көч сала. Һәм һугыш осырында ла тап 112-нче атлылар дивизиясына килгән байтак кына рус язучылары, Константин Симонов, бана ошо башкорт язучыларының, башкорт яугирләренең каһарманлыгы турында шул ук вакытта язып чыгаралар. Икенче язучыбыз Башкортстанның халык шагыйре Мостай Кәрим Акоптала бик күп әсәрләрен язган. Уның бигрәк тә инде Үлмәсбай поэмаһы кулдан кулга йөрөтелеп, һәрбер солдат, һәрбер яугир ошо шигырьне, поэмаларын укып баргандар. Үлмәсбай поэмаһындагы 2 образ, Үлмәсбай һәм Теребай, безнең халкыбызның рухи ныклыгын, каһарманлыгын сагылдыра. Әгәр дә бер ошо 2 кешенең образын алып караганда, улар инде яуга барганда, яки улар тел алырга барганда, фашистларны кырган вакытта ла ниндәй кимәлдә бер вакытта ла хукранмай, бер нимәгә карамай, үзләренчә матур итеп кенә хәрәкәт итәләр. Нимәһе бик кызыклы, Теребай да, Үлмәсбай да ниндәйдер яваплы эш алдында инде үзләренең ныклыгын, тормышка карашын, асык күңеллеген сагылдыра. Шуның өчен дә инде улар яуда һәр вакыт еңүче булып чыгалар. Хәтта уларның исемдәре лә бу хакта һөйләп тора. Безнең тормышта ла шулай. Мостай Кәрим кояштың яктырак ягында яшәргә кирәк дигән. Шуның өчен дә без һәр вакыт яктылыкка, яхшылыкка, ниндәй кимәлдә тормыштың һәр вакыт ыңгай ягына ынтылырга тиешбез. 20нче буат, әгәр дә Бөек Ватан һугышы безнең халкыбыз, илебез өчен зур һынау булса, 21нче буатта ла безгә Ходай Тәгалә һынау җибәрде. Бұл һынауды тиешле югары кимәлдә үтәргә тиешбез. Менә бұл һынау без бергә булган вакытта, без өйдә булган вакытта тагы ла бер тапкыр халкыбызның иҗадын, Башкортстан язучыларының әсәрләрен алып кабаттан кабатларга кирәк. Әгәр дә һез буга тиклем Урал батыр эпосын, башка төрле эпостарда укымагыз, әйдәгез, бүгендән башлап эпостарда укый башлаек. Шулай ук безнең Башкортстан язучыларының ярай ук бик кызыклы, үзенчәлекле әсәрләре бар. Зәйнәп Биешеваның, Мостай Кәримдең, башка бик күп язучыларның әсәрләрен кабаттан укып, яйгилеккә тиклем әллә күпме көстәр туплап, рух яктан бай булып, каникулга әзерләнәек, дуслар. Без бергә булганда, дуслар, иңебез һәр вакыт терәкте тоер. Бердәмлектә көч дигән халкыбызның мәкале бар. Шуның өчен дә рухи яктан да, физик яктан да бергә булып, китапларны күбрәк укыйк.